Хөрлекле укучылар, без бүген информацияның үлчәү берәмлеге турында сөйләшәбез. Информацияны үлчәүгә берничә караш бар. Без биредә берсен генә алфавитлы караш дип аталганын карарбыз. Алфавитлы караш билгеле бер телдә табигый яисә формаль язылган текстның информацион күләмен эчтәлегенә бәйсез рәвештә үлчәргә мөмкинлек бирә. Сез, мәсәлән, ераклык, масса, вакыт кебек зурлыкларның үлчәү берәмлекләре булуын яхшы беләсез. Үлчәү берәмлеге үлчәнүче зурлыкка ничә тапкыр сыйса, үлчәү нәтиҗәсе дә шундый. Димәк, информация үлчәү эшендә үлчәү берәмлеге булырга тиеш. Билгеле бер телнең алфавиты дип текстта кулланылучы хәрефләр, тыныш билгеләре, цифр, җәяләр һәм башка символларны атарбыз. Алфавитка шулай буш араны, ягъни сүзләр арасындагы бушлыкны да кертергә кирәк. Алфавит символларын тулаем санын алфавитның егәрлеге дип атау кабул ителгән. Бу зурлыкны N хәрефе белән тамгаларбыз. Мәсәлән, рус алфавиты хәрефләреннән һәм билгеләп үтелгән истәмә символлардан торган алфавитның егәрлеге 54. 33 хәреф, 10 цифр, 11 тыныш билгесе, җәяләр, буш ара. Алфавитлы караш текстының һәр символы билгеле бер информацион мигдарга ия дип саныйлар. Символның информацион мигдары алфавит егәрлегенә бәйле. Алфавитта иң азы ничә символ булырга мөмкин соң? Ул 2-гә тигез. Тиздән сез мондый алфавитның компьютерда файдаланылганын белерсез. Анда барлыгы 2 символ бар. Алар 0 һәм 1 цифрлары белән тамгалана. Аны икешәрле алфавит дип атыйлар. Икешәрле алфавит символының информацион мигдары информация берәмлеге сыйфатында кабул ителгән һәм 1 бит дип атала. Алфавит егәрлеге үсү белән бу алфавиттагы символларның информацион мигдары арта. Мәсәлән, 4 символы алфавитның N тигез 4, 1 символы 2 бит авырлыгында. Моны булай аңлатырга була. Андый алфавитның барлык символларын икешәрле алфавитның 2 цифрдан торган барлык мөмкин комбинациялар белән кодларга мөмкин. Икешәрле алфавитның берничә тамгасыннан торган комбинацияны икешәрле код дип атарбыз. Сез моны беренче таблицада күрә аласыз. 3 икешәрле цифр кулланып, 8 төрле комбинация төзеп була. Бу икенче таблицада күренә. Шулай итеп, без алфавит егәрлеге символларның информацион мигдарына бәйләмә бирдек. Димәк, әгәр алфавитның егәрлеге 8-гә тигез булса, бер символның информацион мигдары 3 бит була. Алфавитның егәрлеге N белән кодтагы символлар саны и икешәрле код разрядлыгы арасындагы бәйләнешне табыйк. 2 тигез була 2-нең беренче дәрәҗә. 4 2-нең квадраты. 8 ул 2-нең кубы. 16 тигез була 2-нең 4-нче дәрәҗәсе. Гомуми рәвештә бу була языла. N тигез була 2-нче дәрәҗә. N алфавит егәрлеге, и бер символның информацион мигдары. Хәзерге көндә текстлы документларны әзерләү өчен компьютерлар кулланыла. Компьютер тексты төзелгән алфавитта барлыгы 256 символ бар. Андый үлчәмдәге алфавитта кирәкле барлык символларны латин һәм кириллицадагы юл һәм баш хәрефләрне, цифрлар, арифметик гамәл тамгалары, күп төрле җәяләр, тыныш билгеләрен һәм башкаларны урнаштырып була. 256 тигез 2-нең 8-нче дәрәҗәсе булганлыктан компьютер алфавитының бер символы 8 бит авырлыкта. 8 биткә тигез булган зурлык байт дип атала. 1 байт 8 бит. Текстның информацион күләме аның ташкил иткән символларның информацион мигдарларыннан тора. Бер символның информацион мигдары 1 байт булса, текстның информацион күләмен исәпләү җиңел. Текстагы символларны гына санарга кирәк. Табылган кыйммәт текстның байтларда күрсәтелгән информацион күләме булачак. Зур и тигез була К тапкыр кечкенә и. Монда К текстагы тамгалар саны. Кечкенә и символның информацион мигдары. Зур и текстның информацион күләме. Информацияны үлчәү берәмлекләренең үсә бару тәртибе: бит, байт, килобайт, мегабайт, гигабайт, терабайт. Үлчәү берәмлекләре: 1 байт ул 8 бит, 1 килобайт 1024 байт, 1 мегабайт 1024 килобайт,
1 гигабайт 1024 мегабайт. Шуның белән балалар безнең теория өлешебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.